الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اصطفاه لحمي وحيه واختاره لتبليغ رسالته صلى الله عليه وعلى آله وأتباعه وسلم تسليماً كثيراً ورضي الله سبحانه وتعالى عن أمراء المؤمنين وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الآل والأصحاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Барша мақтауларыбыз безләрне барлыкка китергән һәм яраткан Рабб Аллаһу субханаһу ва таалагә булсын. Һәм мин шаһадат китерәмен Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм шаһадат китерәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм аның яраткан кулы. Аллаһу субханаһу ва таала үзенең китабында Коръәни Кәримдә кешеләрдәге кайбер сыйфатларны яратуын, кайбер сыйфатларны яратмавы турында хәбәр итә. Һәм бу без игътибар итәргә тиешле булган әйберләр. Һәрбер мөселман, һәрбер мөмин кеше Аллаһның рәхмәтенә ирешергә тели. Аллаһ Тәала аннан риза булсын. Аллаһ Тәала аның гамәлләрен кабул итсен. Һәрбер мөселман шуңа ирешергә тели. Һәм Аллаһу субханаһу ва тааля безгә Коръәндә күрсәтә кайсы сыйфатлар яхшы һәм кайсы сыйфатлар булырга тиеш синдә, һәм кайсы сыйфатлар начар, кайсы сыйфатларны син үзеңдә бетерергә тиешсең. Һәм мисал өчен Аллаһу субханаһу ва тааля сабыр итүчеләрне, пакланучыларны, тақвалык ияләрен, Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл кылучыларны, тәүбә итүчеләрне, аларны ярата дип әйтә Коръәндә. Шулай ук бузыклык таратучыларны, гынах кылучыларны, залимнәрне, тәкәббер һәм мактанчык кешеләрне, исраф итүчеләрне, хыянатчы кешеләрне Аллаһ субханаһу ва тааля яратмый һәм бу сыйфатларны Аллаһ субханаһу ва тааля сөйми. Һәм Аллаһу субханаһу ва тааля Коръәндә искә алган бер сыйфат һәм ул сыйфатны Аллаһу субханаһу ва тааля мөминнәргә хас дип билгеләде. Ул да булса тәвәккәл кылу, тәвәккәллек сыйфаты. Аллаһу субханаһу ва тааля әйтә: "Валиллаһи гайбус самавати вал арди ва илейхи юрҗа'ул амру куллуһу фа'будһу ва таваккал алейхи ва ма раббука бигафилин амма та'малун." Күкләрдәге һәм җирдәге яшерен нәрсәләр аңа билгеле, ягъни Аллаһка. Эшләрнең бөтенесе аңа кайтарылачак. Аңа гына гыйбадәт кыл һәм аңа гына тәвәккәл кыл. Раббың сезнең ни кылганнарыгыздан гафил түгел. Шулай ук Аллаһ субханаһу ва тааля Ниса сүрәсендә әйтә: "Ва таваккал алаллаһ ва кафа биллаһи вакила." Аллаһ субханаһу ва тааля бу аятта әмер итеп әйтә: "Ва таваккал алаллаһ." Һәм Аллаһга таян. Аллаһга тәвәккәл кыл. Бер яклаучы буларак Аллаһ Тәала җитә.
Шулай ук Талак сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ман ятаваккал ала Аллаһи фаһуа хасбух. Инна Аллаһа балигу амрих. Кад джа'ала Аллаһу ликулли шайин кадра." Кемдә кем Аллаһка тәвәккәл кылса, ва ман ятаваккал ала Аллаһ, кем Аллаһ Тәаләгә үзенең эшләрен тапшырса, кем Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл кылса, фаһуа хасбух, аңа ул җитә ди. Инна Аллаһа балигу амрих, һичшиксез Аллаһ Тәалә һәр нәрсә өчен бер үлчәм куйган. Кад джа'ала Аллаһу ликулли шайин кадра. Һәм күрәбез бу аятларда сүз Аллаһка тәвәккәл кылу турында бара. Һәм Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл кылу эшләрне аңа тапшыруны һәм аннан гына ярдәм өмет итүне аңлата. Син бөтен эшеңне Аллаһ Тәаләгә тапшырасың. Син ярдәмне Аллаһ Тәаләдән генә өмет итәсең. Син эшнең нәтиҗәсен Аллаһ Тәаләгә тапшырасың, калдырасың. Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл кылу ул йөрәкнең файдалы нәрсәне өмет итеп һәм зарардан саклауны сорап Аллаһ Тәаләгә таяну. Һәм ул йөрәк гамәле булып санала. Һәм шулай ук Аллаһ Тәаләгә гыйбадәт кылуның бер төре. Имам Әхмәд рахимаһуллаһ булай дип әйткән: тәвәккәл кылу, Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл кылу ул йөрәк гамәле. Аны сүзләр һәм эшләр белән күрсәтеп булмый дип әйткән. Аллаһка тәвәккәл кылучы кеше эшләренең ахыры нәрсә белән төгәлләнүенә карамастан күңеле белән риза була һәм үзен тыныч тота. Карагыз, җәмәгать, әгәр дә чыннан да синең йөрәгең, синең калбең Аллаһ Тәаләгә тәвәккәлли икән, димәк, эшнең нәтиҗәсе нинди генә булмасын, синең күңелең риза булачак. Син риза булачаксың. Чөнки син беләсең һәм аңлыйсың, эшнең нәтиҗәсе синнән түгел. Эшнең нәтиҗәсе син эшләгән әйбердән түгел. Күпме генә эшләмә, эшнең нәтиҗәсе син эшләгән әйбердән түгел. Эшнең нәтиҗәсе Аллаһ Тәаләдән. Һәм шуңа күрә нинди генә нәтиҗә булмасын, синең йөрәгең тыныч була. Син әйтмәячәксең: "Менә мин көне буе эшләдем, нигә шулай булды?" Чөнки син үзеңнең эшләгән менә бу сәбәбеңә тәвәккәл кылмыйсың. Син үзеңнең эшләгән сәбәбеңә таянмыйсың. Син Аллаһ Тәаләгә эшнең нәтиҗәсен калдырасың. Хәтта кеше үз теләгән максатына ирешмәсә дә зарланмый. Чыннан да Аллаһ Тәаләгә эшен калдырган кеше нәтиҗәсе нинди генә булмасын, зарланмыячак. Һәм әгәр дә кеше күрә икән үзендә, һәр кеше үзен яхшы белә. Балил инсану аля нафсихи басира. Кеше үзенең нәфесен яхшырак белә. Һәм кара, син зарлана торган кешеләрдәнме, юкмы? Син кайчан ниндидер нәтиҗә килеп чыга, син зарланасыңмы, яки әлхәмдүлилләh дип кабул итәсеңме? Әгәр дә кеше зарлана икән, нәтиҗә белән гел риза түгел икән, бу вакытта димәк кешедә ниндидер бер проблема бар, тәвәккәллек мәсьәләсендә. Һәм Аллаһ Тәаләгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә булай дип әйтә: кемдә кем иң хөрмәтле кеше булырга теләсә, Аллаһыдан курыксын ди. Кемдә кем иң көчле кеше булырга теләсә, Аллаһка эшен тапшырсын. Иң көчле кеше булырга теләсәң, Аллаһка эшеңне тапшыр. Чөнки Аллаһ Тәалә һәр эшкә аның көче җитә. Ул любой әйберне эшли ала Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм эшеңне Аллаһ Тәаләгә калдыр, иң көчле булган затка. Һәм Аллаһ Тәаләгә дөрес итеп тәвәккәл кылучы кеше ике сыйфатка ия була. Беренчесе, максатка ирешү өчен кем Аллаһ субханаһу ва тааляга дөрес тәвәккәл кыла икән, дөрес тәвәккәл кылучы кеше, ул ике сыйфатка ия булырга тиеш. Беренчесе, максатка ирешү өчен бөтен сәбәпләрне кылу.
Әйе, без әйттек, син сәбәбеңә таянмыйсың, син сәбәпкә тәвәккәл кылмыйсың, ләкин син сәбәпне кыласың. Сәбәпләрне кыласың. Аллаһка дөрес тәвәккәл кылу һәр вакытта да сәбәбен күрү, көч түгү, тырышлык күрсәтү белән бәйле. Кемдә кем ризык яки уңышка ирешүне теләсә, шул Аллаһка тәвәккәл кылып, тырышлык күрсәтергә тиеш. Кайбер кешеләр Аллаһка тәвәккәл кылуны сәбәбен күрмичә, бер нәрсә дә эшләмичә, дуа кылып утыру гына дип аңлый. Кемдер, менә хәзер Аллаһ Тәгалә бит ризыкландыра, ул бер урында утырып тора, менә хәзер миңа ризык килә дип. Бу Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләү түгел. Бу ялгыш фикер. Сәбәпне калдырып, Аллаһадан нәрсәдер дә булса өмет итү, ул хыяллану гына. Аңа тәвәккәл кылу булмый. Бу хакта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә шулай дип әйтә: "Әгәр дә сез Аллаһка тиешле дәрәҗәдә тәвәккәл кылсагыз, ул сезне кошларны ризыкландырган кебек ризыкландырыр иде. Алар иртә белән карыннары аш килеш ышып чыгып китәләр, кич белән карыннары тук хәлдә кайталар." Һәм карагыз, менә бу хадистә, менә бу хадис мисалында кошлар ризыкны Аллаһдан өмет итә, ләкин шуның белән бергә алар ризыкта эзли, тырышлык куя, өендә утырмый, чыгып китә өеннән, ризыкны табыр өчен. Шулай ук Аллаһка тәвәккәл кылучы кеше дә максатына ирешү өчен сәбәбен кылып, нәтиҗәсен Аллаһдан көтәргә тиеш. Әгәр дә кеше шушы рәвешле Раббысына таянса, ул курку белән кайгы хисен кичермәячәк. Бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә дә сорый: "И Аллаһның илчесе, диямне бәйләп Аллаһка тапшырыйммы, яки бәйләмичә Аллаһка тапшырыйммы?" ди. Бәйләп куйыммы Аллаһка тапшырыйм аннары, яки бәйләмичә генә просто калдырып Аллаһка тапшырып китимме ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Диеңне бәйлә ди. Диеңне бәйлә, аннан соң Аллаһка тапшыр. Сәбәбен кыл, бәйләп куй дияне, аннары Аллаһка тапшыр." Ягъни бу кеше диясен бәйләмичә Аллаһка тәвәккәл кылдым дип кенә калдырса, әлбәттә дия югалырга яки качарга мөмкин. Һәм ул Пәйгамбәрбездән бу хакта киңәш сорый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям исә безгә дөрес итеп тәвәккәл кылуның асылын аңлата. Башта үз кулыңнан килгәнне эшлә, сәбәбен күр, калганын инде Аллаһка тапшыр. Ул ни кушкан булса, Аллаһ Тәгалә нәрсә кушкан булса, шул була. Һәм икенче сыйфат, кайсысы кеше, бу беренчесе, син сәбәпне күрергә тиешсең, эшләргә тиешсең. Ләкин икенче сыйфат, нәтиҗәне йөрәк белән Аллаһдан көтү. Нәтиҗәне Аллаһка тапшыру, Аллаһдан көтү. Һәм кеше максатына ирешү өчен ни хәтлегенә сәбәп кылмасын, аның уңышка ирешүе нәтиҗәдә бары тик Аллаһка бәйле. Синең эшеңә түгел, синең түккән көчеңә түгел, Аллаһка бәйле. Шуңа күрә мөселман кешесе сәбәпкә түгел, Аллаһка таянырга, ярдәмне аннан өмет итәргә тиеш. Кемдә кем Аллаһка таянмыйча, тулысынча сәбәпләргә генә таянса, ул сәбәпне Аллаһдан өстен куйган була. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылган була, ширик кылган була димәк. Һәм шуңа күрә кеше карарга тиеш. Ул син нәрсәдер эшлисең, булсын ул бакчада нәрсәдер утыртасың, нәрсәдер төзисең, кем беләндер килешү төзедең, йорт төзисең, син сәбәп кылучы гына. Нәтиҗә гел Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә теләсә була, бирә Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә теләмәсә, булмый, бирми. Һәм андай әйберләрне еш күрергә була, шул бакча мисалында хәтта. Кайбер вакытта кеше бәрәңге утырта, любой нәрсә булсын, бәрәңге булсын, башка әйбер, башка яшелчә булсын. Утырта, удобрениесен кертә, суын сибә, юк бер нәрсә дә үсми. Чөнки кайбер вакытта үсә. Чөнки нәтиҗә сәбәптән түгел. Нәтиҗә сәбәптән түгел, нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Ләкин син сәбәп кылырга тиешсең.
Һәм менә бу ике канат. Беренчесе сәбәп кылу, һәм шул ук вакытта нәтиҗәне сәбәпкә бәйләмичә Аллаһка тапшыру. Шул вакытта кеше чыннан да дөрес иттереп Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылучы була. Шуңа күрә без икесен дә берләштерергә тиешбез. Сәбәп кылуны һәм нәтиҗәне Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә калдыруны. Тәвәккәл кылу, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылу, Аллаһ Тәгаләгә ышануның бер билгесе булып тора. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылучы кеше Аллаһының ярдәмче, авырлыктан коткаручы зат булуына ышана. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Маида сүрәсендә әйтә: "Ва алаллаһи фатаваккалу ин кунтум муъминин" ди. Әгәр Аллаһның сүзенә ышанган кешеләрдән булсагыз, Аллаһ Тәгаләгә генә тәвәккәл итегез. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылыгыз, әгәр дә сез мөэминнәр икән ди. Әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләгә ышанучылар икән. Раббыбыз тәвәккәл кылучы кешеләрне ярата һәм Коръәндә моның хакта әйтә: "Фаиза азамта фатаваккал алаллаһ, инналлаһа юхиббул мутаваккилин." Һәм без дөрес тәвәккәл кылуның нәтиҗәсен без әйткән идек нәрсә? Әгәр дә кеше чыннан да дөрес тәвәккәл кыла икән, беренче чиратта аның йөрәге гел тыныч. Аның йөрәге гел тыныч, нинди генә нәтиҗә булмасын. Аның калбендә курку, ниндидер борчылу юк. Аның калбе, күңеле гел тыныч. Әгәр дә кеше тәвәккәлли икән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм шулай ук әгәр дә кеше Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә тәвәккәлли икән, Аллаһ Тәгаләне ярата. Фаиза азамта фатаваккал алаллаһ. Әмма ниндидер карарга килсәң ди, ниндидер карар кылырга, принять какое-то решение. Шунда ук Аллаһка тапшыр. Фатаваккал алаллаһ. Аллаһка тапшыр ди. Инналлаһа юхиббул мутаваккилин. Һичшиксез Аллаһ Тәгалә тәвәккәл итүчеләрне ярата ди. Һәм тәвәккәл кылучы кешене Аллаһ Тәгалә зарардан саклый. Сөйөкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтә: "Кемдә кем өеннән чыкканда бисмиллаһи тәвәккәлту алаллаһ ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһ" дип әйтсә, ягъни Аллаһның исеме белән аңа гына тәвәккәл кылдым, кувват һәм көч бер Аллаһдан гына дип әйтсә, ул туры юлга кертелде, зарар аннан читләштерелде, ул зарардан сакланды һәм шайтаннар аннан ярагайды дип әйтелә ди. Ә шайтан, башка шайтанга ничек син туры юлга кертелгән, аннан зарар читләштерелгән һәм зарардан сакланган кешегә берәр нәрсә эшли аласың ди. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылуның нәтиҗәсе. Кеше туры юлга кертелде. Зарар аннан читләштерелде. Шайтаннар аннан ярагайды. Бу Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылучы кеше. Аның нәтиҗәсе шундый. Һәм шуңа күрә без дә кайбер вакытта нәрсәдер эшләгәндә карарга тиешбез, бәя бирергә тиешбез. Мин моны эшләдем, сәбәбен кылдым, кылам. Хәтта дәвам итәм кылырга сәбәбен туктамыйм. Ләкин йөрәгеңне тикшер. Син менә бу сәбәбеңә таянасыңмы? Әллә нәтиҗәне Аллаһ Тәгаләгә калдырдыңмы? Чөнки кайбер вакытта ишетергә туры килә кешедән: "Менә мин эшләдем, моны эшләдем, тегене эшләдем. Нишәп килеп чыкмады" ди. Кемдер әйтә: "Менә мин эшләдем, шуңа күрә шулай булды" ди. Ягъни нәтиҗәне үзенең сәбәбенә куя. Юк, нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Һәм шуңа күрә кеше гел бәяләргә тиеш. Һәм эшнең нәтиҗәсе дә шуннан тора. Эшнең уңышлы булуы да шуннан тора. Ничек син менә бу әйберләрне кабул итәсең? Ничек син менә бу әйберләргә карыйсың? Һәм синең йөрәгең дә тыныч булачак. Син беләсең, Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен эшләр. Аллаһ Тәгалә бөтен эшләр белән идарә итә. Аллаһ Тәгалә теләмәгән нәрсә булмый. Әгәр дә нәрсәдер булды икән, димәк Аллаһ Тәгалә шулай теләде. Димәк, иншалла шунда хәерлесе бар.
зарланмыйсың, кабул итәсең һәм дәвам итәсең үз эшеңне. Һәм мисал иттереп, хәтта пәйгамбәрләр дә Аллаһ субханаһу ва тааля пәйгамбәрләргә дә сәбәп кылуны әмер итте. Бер мисал Муса алейхиссалам. Кайшан Кызыл диңгез каршына үз кавымы белән килде. Без беләбез, диңгез икегә бүленде. Ләкин болай гына бүленмәде. Аллаһ Тәала әмер итте Мусага сәбәп кылырга. Таягың белән сук диде. Аллаһ Тәала таяк белән сукмыйча да ул диңгезне айыра ала иде. Ләкин нәрсә Мусага сәбәп кылырга кушты Аллаһ Тәала. Таягың белән сук диде. Һәм сәбәп кылды Муса, һәм Аллаһ Тәаладан нәтиҗәсе. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля бездә үзе ярата торган сыйфатларны булдырырга ярдәм итсен. Үзе яратмаган сыйфатлардан арындырсын. Эшләребезне бер үзенә тапшырып, дөньябыз өчен дә, ахиратыбыз өчен дә хәерле нәтиҗәләргә ирешергә Раббым насыйп итсен. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله